TMTV. TMTV Production һәм Три богатыря торак комплексы тәкъдим итә. Яңа ел төнендә Татмус ТВ каналында караоке батл. Бер-берегездән әзрәк көлеп алсагыз, ни була? Җе-җе-җе. Җырчылар җыелган җирдә. Илдар, ярар, ярар, бүген генә булса да, дүрт хатынлы булып тор. Бәлки сиңа ошап китер. Йо, аңа ошауны жар, гүзәлгә ошамас бу, вообще бердә. Биредә иң популяр җырчылар һәм иң кызыклы уеннар. Син күрдеңме хип-хопны ничек биергә кирәк? Минем үземнән хип-хоп. Җе-җе-җе. Яңа ел төнендә телевизор кабызу өчен бердән-бер сәбәп. Монда җәмәгат бернинди шухыр-бухыр юк. Тапшыруның генераль партнеры «Три богатыря торак комплексы». Кишенің партнерлары «Изумруд ювелир кибетләре», «Татар шәйе», «Жаным коттедж бистәсе», «Казанның Бауман урамында урнашқан музей восстания машин». ТМТВ.